Хәерле кич, яңа ел алдыннан халык шаң суга башлады. Авырудан баш чыкмый, терелеп бер атна узганнан соң авыру киридән әйләнә дә кайта. Яңа ел бәйрәмнәрендә инде сулыш алыпга өлгермәдек, авыруның икенче дулкыны башланырга тора. Бу сезонда тридемия дигән яңа сүз алкып чыкты. Бәлки аның кадәр яңа да түгелдер. Шуңа студиябезгә кабат табибларны, медицина журналистларын һәм пациентларны дип әйтик, җыйдык, сөйләшик шушы күренеш турында. Хәерле кич, беренчедән Илдус әфәнде, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Гомумән, менә сез инде игътибар иткәнсез, ковидтан соң без сәламәтлеккә бик игътибарлы, аның ни дәрәҗәдә кадерле икәнен аңладык. Шуңа күрә сәламәтлеккә бәйле темаларны еш алабыз. Менә бүген тридемия турында сөйләшәсебез килә. Нәрсә ул, пандемияны күрдек, алда тридемия нәрсә дигәнне аңлады? Дөрес әйттегез, чынлап ковид пандемиясының аның уңай яллары да бар, ни кызык. Медицинаға игътибар артты, медицинаға акча килде, медицина алга китә, шуңа күрә аның чынлап та уңай яллары бар. Һәм гади халык та шул вакытта хәзер инде кешеләрнең үз сәламәтлегенә игътибары да артты, бу да бар. Бу бездә генә түгел, бөтен дөньяда булган хәл. Ләкин тридемия ул табиблар һәм эпидемиологлар арасында кулланыла торган бер сүз түгел, ул фәнни термин түгел. Ул беренче булып журналистлар арасында кулланыла башлады. Аның беренче авторы журналист, галим түгел, табиб түгел. Шуңа күрә бу ничектер безнең игътибарны җәлеп итә торган көчле бер термин. Тридемия, 3 төрле авыру, бер юлы сиңа эләгә, грипп, ковид, РС вирус инфекциясе авырулар әйме. Ләкин чынлыкта бу табиблар, эпидемиологлар өчен нидер бер аерым, элек һич булмаган күренеш түгел. Әлбәттә бу сезон авыр сезон, әйбәт сезон дип әйтеп булмый. Үткән елларның кайсы бер үткән елларның теге пикларын үтеп тә киттек. Ләкин дөньяда күрелмәгән теге ковид пандемиясе кебек өр-яңа начар күренеш түгел. Бу элегрәк булган әйберләр. Менә бу эш авыру дип әйтегез. Алар бер казанга сыямы, алың белән бер юлы кеше авырыймы һәм вакыт үтү белән авырый. Яисә күпмедер вакыт эчендә авырып алган кешегә каратып әйтеләме? Бу дөрес сорау. Кайчакта үзебезнең практикада да бер кешедә 2 вирус булганын күргәнебез бар. Мәсәлән, экспресс тестны ясагач, бер кеше грипп белән дә, ковид белән дә авырырга мөмкин. Ләкин бу еш күренеш түгел, чөнки вируслар алар бер-берсенә комачаулый. Бу интерференция дип атала. Бер вирус кергән икән, ул икенче вирусны кертми. Һәм андый күренешләр бик еш түгел. Тридемия дип әйткәндә без күпчелек вакытта бер кешедә инфекция түгел, менә төрле кешеләр кайсы бер төрле инфекция белән авырып, гомумән алганда авыру кешеләрнең саны күбәя дигән вазгыять инде. Дулкын булып килгән инде бер күренеш. Дөрес, бу аерым бер кешегә карамый. Бу мәсәлән Казан шәһәрендә 3 инфекциядә күбәеп, авыручылар саны артты дигәнне аңлата. Беренче. Ни өчен менә шушы тридемия дип хәзер әйтә башладылар? Моның кадәр авыручылар күп булмадымы? Статистика бармы берәр? Узган елга яки хәзерге елга карап. Без бит инде менә бүгенге көндә 3 төрле вирус белән бергә тату яшибез дип әйтергә була инде куштарныклар өчен. Чөнки безнең бу моңа кадәр гадәттә шушы сезонда грипп яисә ОРВИ шушы ялкынсынулар арта иде. Инде ковид барлыкка килгәч, ковид бер кая да китмәде, без аны даулап бетермәдек. Кешеләр шулай ук авырый, ләкин аның шушы югары дәрәҗәдә катлаулы авырулар юк дәрәҗәсендә дип әйтергә була. Шуңа күрә менә табиблар әйткәнчә, тридемия 3 төрле вирусның бергә йөрүе турында сүз алып барыла. Чөнки грипп та, ОРВИ да, ковид та бу очракта сезонлы авырулар кебек. Менә инде Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда бу яңа елның 2 атнасында 20 очрак, ләкин бу очракта без тридемия авыру турында түгел, шул кызамык турында әйтәбез. Әлбәттә кызамык турында да әйтергә кирәк. Чөнки менә бу вакцина ясатмау, вакцинага каршы чыгу, шул гриппны вакцина ясатмау, шул ук коклюш яисә кызамыкка вакцина ясатмау, бош тарту. Менә бу авыруларның күбәюенә һәм аларның буталы бетүенә китерә. Дөресен әйткәндә, коклюш белән дә авырырга мөмкин, һәм грипп белән дә авырырга мөмкин кешеләр. Алар турында менә әзгә соңрак сөйләшербез. Хәзер бутамык инде грипп, ОРВИ, ковид турында сөйләшә башлаганбыз икән. Менә карагыз, яңа ел алдыннан чыннан да мин үзем әни кеше буларак шаң суга башладым, чөнки минем балам менә бер атна мәктәпкә бара да температура белән кайта. Аннары терелгәннән соң кабат бер атнадан соң температура күтәрелде. Менә шулай бер ай дәвамында бала авырты һәм бу миндә генә түгел, социаль шелтәрләргә күз салсак, мәсәлән, анда Дилә Нигъмәтуллина үзенең бер шуларын шулай ук чыгарды, социаль шелтәрләргә башка артистлар.
шуннан да баланы аямый торган шундый авыру булдымы, олылар да шуңа эләктеме, бер артлы авырдылармы? Ничегрәк булды? Һәм безне алдагы көндә нәрсәләр көтә? Яңа дулкын көтәме, юкмы? Гүзәл ханым. Әлбәттә инде яңа дулкынны превышение эпидпорога диләр. Без инде ул гриппларны февральның башларында көтәбез вообще-то. Ул балалар еш авыруларында, алар менә ябык оешмаларында, ябык коллективларда күбрәк ширлиләр. Бер-берсеннән йыктырып, игә дә, гаиләгә дә шул вирусны, шул йыгышлы авыруны алып кайталар әлбәттә. Менә шуның белән инде моны бәйләсәм дә була. Юк, әмма бит бер арты менә, бер атна уза, тагын, бер атна уза, тагын. Бу нәрсә белән аңлатыла? Луиза, беләсезме? Ады бит әйтергә кирәк. Даваланганмы ул бала юкмы? Идә генә утырганмы? Табибны чакыра алганлармы? Беренче 48 менә сәгатьтә диагноз куелып, беренче көннән давалану башласаң, бала 3нче көндә инде аякка баса. Монда әзерлек бармы соң? Дөресен әйткәндә менә сез яхшы тема күтәрдегез. Кайбер кеше әйтә, баланы өйдә утыртып, артык медикамент белән түгел, табигый үзе иммунитет көрәшеп уздырып җибәрсә, аннан соң иммунитет яхшыра дип. Ә сез әйтәсез, киресенчә, беренче көннән үк симптомнардан ук дәвалый башлыйсыз, һәм икенче юлы шушы авыруга карата аның иммунитет яхшыра. Монда кайсы вариант дөресрәк соң? Аналарның да, аталарның да вакытлары юк. Бала иртәгесенә температурасы төшсә баланың тизрәк үзегездә беләсез, мәктәпкә барабыз, ясли бакчага барабыз. Кем көтеп тора? Әлбәттә, бисе белән бер ай утырса, эпидемиологик дәвердә бик тә яхшы булыр иде. Әле шуңа степ 15-30 мең әле шәхси шул балалар бакчасына түләп куйса, тизрәк алып барсы килә, янмасын акча дип. Юк, шуннан да менә сез балалар табибы буларак, менә бала авырый икән, аңа күпме идә утырырга киңәш итәр идегез? Менә мәктәпкә бармыйча, балалар бакчасына һәм даваларгамы аны, яисә үз иммунитетына тапшырырга? Менә бала иммунитеты ныгый, менә шуннан соңына урамга чыгарып җибәргә ярый дигән вакыт. Әлбәттә, балаларның авырган килеш мәктәпкә йөрмәүләре ул инфекцияның артмавының бер условиясы, шарты. Әгәр дә авырый торган балалар мәктәпкә йөри икән, алар ширки кебек инфекцияны бөтен шәһәр буйлап тарата. Мәктәптәге каникуллар булгач, менә бу тапшыруга әзерләнгәндә, НИИ гриппының сайтына кирип, эпидемиологияны карадым. Яңа ел каникуллары җитү белән, грипп белән авыру шунда ук төшә башлады, кинәт кенә әзәя башлады. Бу балаларның мәктәпкә йөрүләре туктау белән бәйле. Шуңа күрә, әгәр дә авырый торган бала мәктәпкә, садикка йөрми икән, бу аның үзе өчен генә түгел, менә бөтен җәмгыять өчен дә кирәкле әйбер. Бу ата-аналарның җаваплыгы. Аны дәвалауга килгәндә, фәнни медицинага таянып эшләсәк, избатлы медицинага, доказательный медицинага таянып эшләсәк, кинәт кенә һәр авырган балага күпләп дару бирү, күпләп ниндидер антибиотиклар бирү ул дөрес түгел. Иң беренче чиратта баланы дәвалау түгел, аның халәтен яхшыртырга. Халәтен оценить. Бәяләргә кирәк. Менә аның авыру чынлап та җитди авырумы? Чынлап та аның ниндидер бер осложнение, ниндидер грипп кына түгел, мәсәлән, колагына киткән, үпкәсенә киткән, менә ниндидер ялкын суну бармы? Әгәр дә юк икән, ОРВИларны без үзеннән үзе бетә торган авыру дип саныйбыз. Шуңа күрә күп даруларны куллану кайчакта кирәк тә түгел. Әмма кайбер очракта менә беләсезме нәрсә сизәм, без шулай ук әти-әни буларак, балаларга менә килә, мәсәлән, педиатрыйма, шунда әз генә бала йөткерә икән, аңа бик көчле дару язалар. Антибиотикка кадәр әле әйе. Бик көчле дарулар язалар. Моны инде алар теге татарчалатып әйтсәк, подстраховаться итәр өчен, шулай эшләмиләр микән? Һәрбер авыру, һәрбер авырту, алар бөтенсе үзенчәлекле. Монда бөтен кешене, һәрбер авыруны бер планка юк, мөмкин түгел. Һәрбер кешене күзәтергә кирәк. Һәрбер кешенең анализлары үзенчәлекле була. Әгәр дә шул игә чыгуны карасак, инде вызовларны карасак, сразу йиткерүне антибиотик белән түгел, аны беренчедән әз генә булса да функциональ диагностика тыңлап, карап, температураларын сораштырып, күпмегә хәтлек күтәрелә, һәм инде җай белән анализларны карарга кирәк. Шул очракта гына индивидуаль рәвештә генә дәвалау
лечение назначать итеп, һәм уже калган даруларны назначать итәргә генә ярый. Инде тридемия дигән сүздән ерак китми, шушы кайбер шикләрен таратып алыйк, әйме? Бу минем генә фикер түгел, бу халыкның бер популистик фикере. Менә 20 елда башланган безнең менә бу ковидның мирасы буларак кабул ителәме? Кешенең күпләп авыру. Ягъни мәсәлән, ул вакытта ковид уздырып, иммунитетны какшатып, хәзер тагы да җиңел дип әйтгәндә эләктерү мөмкинме калган авыруларны? Кайсы җавап бирер икән? Кайсы җавап бирә алыр? Бу тридемияны ковидның бер мирасы кайта авазы дип әйтеп буламы? Ковидтан соң кеше хәлсезләнеп, дөресрәк иммунитеты какшап Хәзер бөтен авыруларны тиз генә ияртә. Беләсезме, индивидуаль якын килергә кирәк һәр пациентка. Теге менә миллионлаган тамашачыларга хәзер менә шулай дип әйтү, ул дөрес булмый. Иммун системасына карый. Луиза, менә тамашачыларга мөрәҗәгать итеп әйтсәк, кайсы кеше гомерендә бер тапкыр иммун системасына махсус кан анализларын биргән микән? Нәрсә соңлайда? Махсус менә ни кадәр күзәнәкләр бар, ни кадәр иммун системасы бар, антитәнчекләр бар. Анализларны биреп, син нәрсәне беләсең? Нәрсәне беләсең? Иммун дәрәҗәсен беләсең. Кешенең нинди дәрәҗәдә иммун системасы эшлиме, эшләмиме? Әгәр дә аның иммунитеты какшаган икән, әлбәттә, чыныкмый икән ул. Сәламәт яшәү рәвешен алып бармый икән, диспансеризацияны узмый икән, нинди авырулар барлыгын белмий икән, әлбәттә, ул кинәт шушы авыруларны эләктерәчәк. Ковидтан соң инде үзегез беләсез бит, кеше ничек кенә авырмады, аның иммун системасы ничек кенә какшамады, һәм реабилитация тернәкләндерү уздымы, юкмы ул кеше? Ул чыныгу белән шөгыльләндеме, юкмы, яисә ул караватында аунап шулай сәламәтләнгәнме? Әлбәттә, бу кеше грипп кына, ОРВИ гына түгел инде, ковид кына яңадан түгел, ул йөрәк кан әйләнеш системасы белән бәйле булган авырулар белән дә авырыячак. Һәм кисәк кенә булырга мөмкин. Ни өчен? Чөнки кеше үзенә битарафы. Менә сез яхшы тема күтәрдегез, Айдар әфәнде, әйме? Кеше үзен күзәттеме? Шул сорауны без Инсаф әфәндегә бирербез, ләкин кыска гына реклама паузасыннан соң. Кабат сезне сәламлибез, без туры эфирдә эшлибез. Бүген тридемия турында сөйләшәбез, ягъни ОРВИ, грипп, ковид турында. Менә без сөйләшә башлаган идек инде һәм чыныгу турында туктап калдык. Сез менә ничек чыныгасыз? Айдар һәм инде иммунитет турында сүз кузгалды, мин сорадым. Кайда ул иммунитет дигән әйберне бик күп сөйлибез, аптыратып бетерәләр иммунитетны ныгытырга фәлән. Нәрсә белән һәм ул кайда? Менә врачлардан сораган кызма, кайда әйтегез әле, хөрмәтле табибыбыз, иммунитет дип сорасагыз, беләләр микән? Сез Хуҗа Насретдинга җирнең үзәген табырга кушкан кебек. Бездә табиблар бихисап табибларга мөрәҗәгать итәбез, мин Сафа бу. Белмим. Әйдәгез менә фәлсәфи сорау түгел, бик тә гади сорау. Медицинада һәр сорауның ниндидер практик бер ягы булырга тиеш. Әгәр дә без иммунитет турында, ниндидер катлаулы молекуляр механизмнар турында сөйләшәбез, моны югалтабыз. Бу безгә кирәк түгел. Иммунитет авыру булган кешеләрнең аерым бер симптомнары була. Әлбәттә. Ул еш кына авыру белән бәйле түгел. Иммунитет зәгыйф булган кешеләр, алар аерым типик булмаган формада авырый. Һәм күпчелек очракта иммунитетым зәгыйф дип уйлый торган кеше, чынлыкта аның иммунитеты әйбәт. Иммунитет ул дөрес әйткәндә күпчелек очракта бер теге мифологизированный, миф белән бәйле бер әйбер. Яхшы аңлашылды. Фәндә сезне бүлдерергә иммунитет начар булган кешенең аның авырулары башка төрле формада үтә. Мәсәлән, дәваланып бетә алмый торган бер пневмония. Мәсәлән, ничектер бәләкәй балада һич терелми торган ниндидер тире авырулары. Гади кешеләр иммунитетын бераз дөрес аңламый. Иммунитет табиблар күзлегеннән чыгып караганда, ул бөтенләй башка нәрсә. Менә сорауын бирде, Исабайның җавабы да бар ахырсы. Бар, җавабы бар дигәндә, әлбәттә, врачлар, табиблар үзләренчә җавап бирә. Иммунитет дигәндә иң беренче чиратта, менә авырулар кайдан килеп чыга? Иммунитет зәгыйф булганга дисә бит. Иммунитет кайдан зәгыйфләнә бара? Башлый. Өч әйбер бар. Потребление, усвоение и выведение урысча әйткәндә. Ашау, чү, үзләштерү һәм чыгару процессы бит дигәндә. Менә шайберләр нормаль эшлиме кешедә? Әгәр дә безнең нормаль ашамаса, үзләштерелмәсә һәм чыгарылмаса, дип әйтгәндә эшкәртелгән ниләр. Шул чиракта әлбәттә иммунитет юк дигән сүз була алмый. Иммунитет безнең ашказан һәм шәктә.
Әгәр дә шунда безнең ненормально дип әйтелгән икән, органнарыбыз ишәк чыгарылмый икән, ул әлбәттә анда вируслар үсә, үрчи бактериялар һәм алар органнарга тарала башлый кан белән. Бу нәрсәгә таянган фикер? Бу нидер альтернатив? Бу нәрсәгә таянган фикер түгел. Менә мине чакыруыгызның сәбәбен дә беләм дигәндә әйтик, мин гомумән шелтәрле бизнеста дип әйтәләр инде, хәтта мин ул да урысча әйткәндә бизнес дип әйтмәс идем, аны белән ныклап шөгыльләнергә. Анда врачлар, академиклар чыгыш ясый һәм алар дәлилләп шушы әйберләрне китерәләр. Белем тупларга кирәк. Теге WhatsApp'та яисә интернетта чыгып фәлән дигән әйбердән түгел. Сез сәламәтлеккә игътибарлымы? Менә сез табибларга мөрәҗәгать итәсез. Мин табибларга мөрәҗәгать итмим. Һәм нигә? Әйтмим бит. Әлбәттә табибларсыз һичшиксез булмый. Менә әйтеп кителде башта бит. Бала авырган икән, табиб кирәк. Табибсыз булмый. Без аның халатын нинди халатта икән белә алмыйбыз баланың. Үземнекен мин әйтеп бирә алам, бала бит ул бөтенесен әйтә алмый әле. Чыныгасызмы иммунитетны күтәрер өчен нәрсәләрне өчен? Беләсезме? Мин эшләгән, менә мин кулланган дип әйтәйин, мин булган компаниядә анда батлар. Без батлар хәзер әйтәм. Иммунитет дигәндә, менә шул биологический активны добавки диләр безгә бит. Біз аларны ашап витаминнар җитешми кешедә. Моны аларны кыйыну мәсьәләсе физика, физкультура дигән, кыйыну ул кемгә ярый, кемгә ярамый. Физкультура бөтен кешегә кирәк. Иртән 10 минут киерилеп 1 2 3 4 теге физкультура ясаганда ансыз була алмый. Әгәр дә син кешегә тәүлегенә ялгышмасам 90 төрле минерал һәм витаминнар кирәк. Кайдан алабыз без ул 90 төрле? Әмма аларны ризыктан алсак хәерлерәк булыр. Хәерләр юк бит алар. Юк бит алар. Кайдан алабыз? Менә шуңа күрә мин әйтәм хәзер сезгә әйт нәрсә өчен. Белсеннәр тамашачылар, табибларсыз булмый. Анализлар алырга итәргә, бер анализ бирә башласа. Һәм батларны кулланыр алдыннан да табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Без әйләнеп кайтырга Инсаф әфәнде, гафу итегез әйме. Без хәзер сезнең темага аерым тапшыру эшләп, аерым сөйләшергә кирәк, чөнки бу тема кызык та, бәхәсле дә, ләкин безнең менә бүгенге тапшырык кысаларында күтәрелергә тиешле сораулар бар. Өлгермибез. Каблюш һәм кызамык бар бит әле. Менә күптән түгел Салават күберендә бер очрак булды. Син әйттең, Луиза, бер атна йөри, бер атна авырый дип. Әгәр дә баланың иммунитеты көчле икән, ул авырмый. Ничек ныгытырга? Әгәр дә врачка барсаң, инде 38-39 булса, безгә кызганычка каршы балаларга да антибиотик язалар. Антибиотик нәрсә дигәнне аңлата латиннан? Анти каршы, био тормышка каршы. Шуны эчерәләр дә бала терелде. Кайдан терелсен ул? Biz bitmə xəzər qarşı deyəndə kirək ikən antibiotikni də işirgə kirək. Kirək tuğu ikən işirgə kirək. Mənə kakluş həm qızamıq turunda siləşə başladı, həm küpdən tuğul Salavat köpründə bir işiraq buldu. Ağırı başladılar, yalğışmasam qızamıq bilən. Həm iləri bilən gitdilər vaktsini yasarğa indi, deyilmi? Прививка ясарга. Менә бу дөресме? Нәкъ менә авыру вакытында балага вакцина салу ни дәрәҗәдә дөрес? Миңа мысрау. Әйе. Сезгә кемгә кушаннар соң? Батлар турында бар әйтеп үтәсем килә. Батлар дару түгел, шуңа күрә аларны кулланганда сак булырга кирәк. Аларның критерийлары башка. Алар дару тикшерелгән кебек тикшерелми. Шуңа күрә батларны ичкәндә сак булыгыз, һәр вакыт батларны эчәргә ярамый. Кызамыкка килгәндә, кызамык ул бик йогышлы инфекция. Ул иң йогышлы инфекцияларның берсе. Шуңа күрә бу инфекция булганда туровая вакцинация дип атала торган нәрсә үткәрелә. Вакцинациясы булмаган кешеләргә вакцинация ясап үтелә. Бу дөрес нәрсә. Шулай эшләргә тиеш. Кызамыкның менә авырган мәлдә. Авырган мәлдә түгел, контакт булганнан соң. Контакт булганнан соң барыбер ярый. Ярый һәм тиеш. Хәзер ниндирәк безнең тенденция? Менә бу каникулларда дип әйтик инде үзегез әйттегез, контакт булмады. Хәзер тенденция ничек? Бер никадәр прогнозлар бармы? Алга таба ничек барачак? Февраль ахырында көтәбез диделәр. Февраль башы. Февраль башы, дөрес. Һәм февраль башы. Психологик яктан да менә бер сорау бар. Хәзер җитербез. Психологик яктан да бер сорау бар. Шуннан да менә балалар авыртканда бик авыр бит инде. Үзең авыртканда да бик авыр. Менә психологик сәламәтлек турында сөйләшкәле, үзеңне ничек кулга алырга һәм ничек паникага бирелмәскә, чөнки бер артлы авырганнан соң аеруча.
Рәхмәт, шуннан да бу психологик якны үтеп барып булмый. Монда нәрсә әйтергә кирәк инде? Менә Луиза сөйләшеп алдык эфир алдыннан, социаль шәртәләрне бик күп кеше укый һәм дә монда инде укымаска, әзрәк укырга, чөнки социаль шәртәләрдә бик күп паникага бирелә торган кешеләр бар. Шуңа күрә шундый менә совет ирсең инде. Киңәш, бердән менә паникага бирелмәскә, күбрәк фәнни тикшерүләр булган, менә дөрес булган информацияга юнәлтергә үзеңнең вниманиеңне. Беренчедән, кешене тыңлап җирмәскә, монда дөрес әйттеләр инде, менә табиблар бар бүген. По совету врача только пить лекарства, антибиотик кулланмаска, белмичә паникага бирелмәскә, бала белән сөйләшергә. И менә ата белән ана җаваплылыгы бар монда. Психологик состояниегә, рәвешкә баланың карарга, игътибар итәргә, бу якны үтеп китмәскә. Үләнле, миңа калса җиләкле шәйләр эшергә кирәк. Терапиягә әйләнеп кайтасызмы хәзер? Без хәзер нинди дарулар эшергә кирәк фәлән фәсмәтен без аны кагылмыйбыз, чөнки әйтеп киттегез, бу бар тик индивидуаль эшләнергә тиеш. Ә менә халык медицинасына мөрәҗәгать итсәк, үзеңнең хәлеңне яхшыртыр өчен нинди үләннәр, нинди җиләк-җимешле шәйләр эшергә киңәш итәр идегез? Гүзәл ханым, сез тәҗрибәле табиб буларак. Киңәш итер идем. Суыткычтан җәйдә әзерләгән җимешләр белән кулланырга. Шәйләр. Шәйләр. Компотлар. Җимешләр, катырылган җиләкләр. Катырылган җиләкләрне чыгарырга самый вакыты җитте аның җаманы. Сарымсак белән кулланабыз, суганларны онытмыйбыз. Без аларны менә без суган белән сарымсакка ышанмый башлаган идек инде. Димәк, юк, аны кулланырга кирәк. Кайтарылганына карап. Ул иммунитетыбызны һәм менә йогымлы авыруларга каршы бик яхшы файдасы бар аның, әлбәттә. Кәбестә суларын, кәбестәлә витамин С менә. Инде апельсин, грейпфрукт, әлбәттә, ләкин үзебездә, менә бездә үзебездә үсеп үстергән ниләрне күпчелек кулланырга әйтәм инде. Барлыганны онытмаска янага. Бүлдерәм, гигиена таләпләрен үтәү. Менә мин үзем теге хастаханәләрдә күп буласың бит, эшлисең, интервьюлар эшлисең, табиблар, анда авырулар да килеп тула. Борын куышлыгын җудыру, тамакны чайкау. Бетте. Битеңне җуып алу. Кул инде. Кул инде менә әйтмим дә инде. Кул һәр вакытта да чиста булырга тиеш, җуылырга тиеш. Теге бәдрәфкә кадәр, бәдрәфтән соң өйгә кайткач, ашар алдыннан әлбәттә һәм борын куышлыгында безнең утыра бөтен начар нәрсәләр. Онытырга өлгергән маскалар, антисептиклар шулай. Битлек, Гүзәл ханым ничек дип әйтер, бәхәсле әйбер. Битлек бәхәсле әйбер. Чөнки әгәр дә инде мин битлек кигәнмен, махсус мәкалә укыган идем менә бу көннәрдә, мин битлек киеп бирсәм, башкалар битлек кимәсәләр һәм төшкерсәләр, мин авырырга мөмкин дигән сүз. Тизрәк. Менә без кайттык, гафу итегез, бүлдерәм, үләннәргә дигән әйбит ниләргә. Безнең давалау борынгы заманнарда кемнәрдән башлаган? Гиппократ һәм Әбу Гали Синәдән. Алар нәрсәләр давалаганнар? Үләннәр белән. Давалану, сәламәт булуның нигезе табигый үләннәрдә. Мин үләннәр эчмим, минем дозированный дип әйтик инде, галимнәр тарафыннан фәнни тикшерү институтларында эшләнгән әйберләрне кулланам мин. Шул ук шәйләр, йөрәк суык түгидән, ашказаны фәләннәрдән әйбит. Һәм инде витамин С дигән әйбит менә әйтеп китик Зуга ханым. Бүген көндә лимонда элеккеге без яшь чакта булган лимоннан 20 тапкыр әзрәк витамин С. Бөтенесе сатуга кырылган. Һәм медицина 30-нчы елларга хәтле нигездә үләндән 20-нчы гасырның бәйтен эшләнгән нителгән. Ә соңыннан китте химия, фармацевтика. Все, бетте. Анысын айрым темына иллюзия сездә кызыл. Без әгәр дә кулланабыз икән әйбит шушы Мин аңлыйм. Сез каршы чыктыгызмы әллә? Медицина юк, ул риза. Куркудан басты ул. Әгәр дә нидә фармацевтика буенча менә бу халык медицинасы үләннәр буенча. Әйдәгез халык медицинасы турында аерым тапшыру эшлибез. Институтларда, медицина институтларда укытмыйлар икән, анда миңа калса бик әз вакыт бирелә. Аларның фармацевтика бик зур индустрия. Шат сайын аптека бер менә Малайтырып әйләнсәң, 5-6 аптека безнең янда гына. Ни өчен кеше авырый? Аннан соң әйтик, протоколда юк дидегез, бер сүз булды аңа хәтта. Протоколда язылган 8000 күпмедер әйбит. Шул симптомнар буенча айвазга да бөтенебезгә карый да әбит кеше бит. Һәркем индивидуаль, врачка индивидуаль якын килерлек аның мөмкинлеге юк.
Шуннан әйтеп, кеше үз организм үзе тыңларга тиеш. Әйе. Менә дөрес әйтәсез. Ләкин бу үләннәр белән дәвалау тегесе монсы онытмаска кирәк. Авырулар да үзгәрде. 20-нче гасыр башы түгел хәзер 19-нчы йөз ахыры. Авырулар нык үзгәрде. Һәм алар үзгәргәннән үзгәрә, елдан ел үзгәрә. Шуңа күрә монда бу үләнне ичеп кенә бу узган ел булышты. Комплекслы Әле без тагын бер сәгать сөйләшә алабыз, әмма кызганыч вакытыбыз тамам. Бу сөйләшүдән соң барыгызга да исәнлек, саулык телисебез килә. Авырмагыз һәм бу эш башлы авыру сезнең урабызсын. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Исән сау булыйк. Исән сау күрешик. Без әле хәзер яздырырбыз, яме? Яздырырбыз.